Исәнмесез, эфирда татарлар тапшыруы. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада. Шәхесләр сәхифәсендә легендар татар разведчигы Исхак Әхмәров. Җиңүебездә аның роле бик зур. Чөнки бу 41-42 елларда японнар килгән булса, икенче яктан безгә бик авыр булган булыр иде. Ульяновск өлкәсе татар милли мәдәни мөхтәрияттенең хисап сайлау конференциясе үтте. Татар сакларга, телевизия сакларга, менә шундый юнәлештә эшнетик яхшы алып баралар безнең өлкә автономиясендә. Самар өлкәсе Гали авылының туган якны өйрәнү музее. Бунда күп материаллар җыйды. Ата-бабаларыбызның сәҗәрәләре. Башкортстанның Куганакбаш авылы тарихы. Безнең Куганакбаш авылына беренче яшәүчеләр Стартамак уезды Ошкадар авылыннан килеп урнашканнар 18нче елның ахырында. Ул мөгъҗиза эшләгән, ул үзенең илен коткарган. Биографиясын өйрәнүчеләр аның хакында шулай ди. Легендар татар разведчигы Исхак Әхмәров турында сүзебез. Күп еллар аның исемен телгә дә алырга ярамый иде. Ул яшерен грифы астында булды. Танылган милләттәшебез Бөек Ватан сугышы чорында АКШта яшерен резидентура җитәкли. Ул үз агентлары шул исәптән хатыны белән СССР өчен иң мөһим материаллар туплый. Быел аның тууына 120 ел. Шәхесләр сәхифәсендә танылган татар разведчигы Исхак Әхмәров. 1941 елның 7 декабря Америка Кушма Штатларының 32-нче президенты Франклин Рузвельт бу көнне хурлык датасы дип атаячак. Япония авиациясе 2 сәгать эчендә Американың хәрби базасын тулысынча юк итә. Бу кар, ягъни White операциясе нәтиҗәсе. Аның идея авторларының берсе милләттәшебез разведчик Исхак Әхмәров. Бу ни өчен кирәк була бу операция? Бу операция кирәк була Япония безгә каршы сугыш башламасын. Ирак көнчыгыштан икенче фронт ачылмасын өчен. Менә шуның өчен шушы операцияны ул уйлап таба, аны тормышка ашырыла, и шуның аркасында теге Сибирдәге, Ирак көнчыгыштагы Сибир дивизияларын җибәрә, безнең командование җибәрә инде Мәскәүгә. Шулай итеп, алар Мәскәүне саклап калалар. Исхак Әхмәров Чиләбе өлкәсенең Троицки шәһәрендә татар гаиләсендә туа. 6 айлык вакытында әтисе үлә. Әнисе аны бабайсы Хәкимҗан янына, хәзерге Биектау районы Кече Битаман авылына алып кайта. Аның Искарняк теге тире диләп күн эшләүче булган бабасы һәм үз һөнәренә Исхакны да өйрәтә. Исхак Америкада чакта шундый бер ателье ачып, күн туннар тегү буенча, күн әйберләр, курткалар тегү буенча. Бу бабасындан өйрәнгән балачакта өйрәнеп калган һөнәре шул вакытта аңа файдага кирәк булып чыга. Бабайсы үлгәннән соң бик күп авырлык кичерә. 12 яшеннән кайда гына эшләми, гаиләнең төп ашатучысы була. Казанга күченәләр, монда белем ала, 19 яшендә партиягә керә. Казан халык депутатлары шурасына депутат итеп сайлана. Казанның Жуковский урамы 4нче йортында танылган милләттәшебезгә илмә такта куелган. Исхак Әхмәров биредә 1920 елдан алып 1921 елга кадәр эшли. Ул вакытта биредә ТССР Мәгариф халык комиссариаты була. Хәзер исә бу Казан музыка көллияте. Исхак Әхмәров 6 телне камил белә, теләсә кемне сөйләштерү сәләтенә ия. Бухарада, аннан Төркиядә дипломат булып эшли. Легаль булмаган рәвештә Кытайда разведкада була, ә инде 1 елдан аның Америкадагы тормышы башлана. Иң авыр заманнар Бөек Ватан сугышы чорында һәм аңа әзерлек вакытында 1935тән алып 1945 елга кадәр Америка Кушма Штатларында яшерен резидентурада эшли. Юнг, Альберт, Билл Гренке, Майкл Грин, Майкл Адамель, мэр. Бу Исхак Әхмәровның кайбер исемнәре генә. Сугыш елларында бик мөһим документлар төшерелгән 2000 ярым фототасма, 75 000 бит материалны Советлар Союзына җибәрә ул. Хәтта атом бомбасы схемасында кулына төшерә. Аның эшләнгән эшенең бер эшен генә күрсәтәләр. Чөнки аның бик күп укучылары, дип әйтәм, аның эшен башкаручылар әле эшлиләр. Шакыра кайбер әйберләрне күрсәтергә дә, сөйләргә дә ярамый. Шакыра әйттеләр, берничә елдан әкрен-әкрен генә материаллар күбәя башланачак инде. Аның эшләгән эшләре бик күп. Аның бу конкретно бу операция снег, ул инде ул эксклюзивная операция, ул үзегенә түгел, әлбәттә, целая группа разведчиклар эшләгән Мәскәү бергә, но аны бит барып президентның Американың президентына җиткерергә, ул берсе барып җиткән Исхак абзый аркылы гына инде. Чөнки настолько тирәнтен якын килгән тегеләргә, шуңа күрә инде менә бу зур Шакыра Бөек Ватан сугышының даже без горурланып әйтәбез, менә җиңүебездә аның роле
огромный, бик зур. Күп кенә разведчикларның гомере аяныч тәмамланган. Шунысы кызык, Исхак Әхмәровның шпионлык эшен белми калалар. Бу инде аның хәйләкәрлеген дә, бик башлы булуын да күрсәтә. Ул хәтта сугыш беткәч СССРга кайта. 1946 елдан алып 1955 елга кадәр легаль булмаган разведка бүлеге башлыгы урынбасары. Сугыштан соңгы сәфәрләре турындагы документларыннан яшерен грифы әлегә алынмаган. Исемен үлгәннән соң 25 елдан гына ачалар. Илне саклап калуда шушы менә безнең татар халкының данлыклы улының өлеше бик зур була. Шуңа күрә ул кертелгән менә тышкы разведка хезмәтенең мемориаль тактасына кертелгән аның исеме. Анда бөтен кешене кертмиләр. Анда исеме шунда тора. И ничек дип әйтим икән, аның әлбәттә инде бүләкләре бар, хөкүмәт бүләкләре бар. Ләкин аның турында күбрәк сөйлиләр, бүләкләргә караганда да аның менә шушы зур эшләре. Кар, ягъни White операциясын беркем дә белми калган булыр иде. Чөнки эшләгез һәм онытыгыз диелгән. Бу хакта документларда юк, бары 5 кеше генә хәбәрдар була. Сталин, Берия, разведка башлыгы Федин, Исхак Әхмәров үзе һәм ул вакытта АКШтагы разведка җитәкчесе Виталий Павлов. Соңгысының китабы Кар операциясын халыкка таныта. Хәзер исә танылган милләттәшебез турында татар телендә дә китап басылып чыкты. Бу нәрсәсе белән кадерле. Беренчедән бу әлеге шәхес турында татар телендә беренче китап. Ул танылган легендар разведчик булган һәм Бөек Ватан сугышында безнең илебезнең фашизмны җиңеп чыгуында бик зур әһәмиятле роль уйнаган. Аның нинди роль икәне һәм нинди дәрәҗәдә, аның нинди геополитик масштабтагы югарылыгын шушы китапны укыгач әлбәттә укучылар бик яхшы аңларлар. Монда бик күп тарихи фактлар белән байтылган, саннар белән байтылган. Монда автор әлбәттә архивларда утырган күренә инде. Bir iki хатыны булган икәнлеге билгеле түгел иде. Ике хатыны булган. Беренче хатыннан улы Роберт, ул 43 елда әтисе юлыннан китеп, шулай ук разведкада, Германиядә, ГДРда разведкада була, ФРГда разведкада була, ялгыш әйтәм. Һәм аның турында материаллар чыкты. Менә шуннан соң яңа мәгълүматлар тупланып, бу романысында озак эшләргә туры килде. Ул ниһаять менә былтыр басылып чыкты. Сәйдәш мәдәният үзәгендә күптән түгел китапны тәкъдим итү чарасы узды һәм Исхак Әхмәровка багышланган күргәзмә дә ачылды. 100дән артык экспонатның күбесе халыкка беренче тапкыр күрсәтелә. Аның кызы Екатерина Исхаковна Ахмерова бүләк итеп бирде аның киемнәрен. Киемнәр комплексын. Ул киемнәр комплексына керә. Менә шушы тышкы пальто, фетр шляпасы, һәм тагын аның ике костюмы әле бар. Бик матур аның туфлиләре, ул Оксфорд дип атала ул туфлиләр. Аннан соң инде папа кысымна Совет шәһәренә караган. Әмма бу алдан әйткән әйберләр, алар барсы да аның Америка Кушма Штатларында эшләгән вакыттагы кигән әйберләре. Ул бөтенләй как төрек гражданин буларак барган разведкага. Программада беренче дүрт китап бүләк иттем. Моны минем личный архивка аның кызы Екатерина Исхаковна биргән, менә өйдә сакламдым. Музейда халык күргән тиеш. Беренче төрек энциклопедиясе. Ул настолько тирәнтен өйрәнгән энциклопедия аркылы төрек сүзләрен бөтен мәгънәләре белән. Зурсы шул 24нче елгы китап. Берсе 26нчы елгы китап төрекнең грамматикасы. Анда ул китапта бар Исхак Абдулловның үз куллары белән төзәткән урыннары теге русчага әйләндереп хәтерләр өчен. Өченчесе төрек әкиятләре. Һәр ирнең уңышы артында хатын кыз тора диләр. Исхак Әхмәровның хатыны Хелен Лоури турында да әйтеп үтмичә булмый. Америка Коммунистлар партиясе секретаренең туганы була ул. Ире белән берлектә СССРга хезмәт итә. Не было бы ее, он многое бы не успел сделать. Вот низкий поклон и ей тоже. Умничка, скромненькая, очень скромная. Все-таки приехать в страну, не зная языка, это все так нелегко в те времена. И люди жесткие были, и к ней требования были очень жесткие. Исхак Әхмәров 1976 елның 18 июлендә Мәскәүдә вафат була. Химки зиратына җирләнгән. Узган ел аның каберенә һәйкәл куйдылар. Ул анда да хатыны белән бергә. Чиләбедә исә танылган разведчикның һәйкәле тора. Ул 5 ел элек куелган. Казанның Совет районында бер урам Исхак Әхмәров исеме белән аталган. Шундагы бер мәктәптә музейда ачарга ниятлиләр. Бөек Ватан сугышының юнәлешен борып җибәргән милләттәшебез әле безгә елдан ел ачылыр гына. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Ульяновский өлкәсе татар милли мәдәни мөхтәрияте Россиядә иң беренчеләрдән булып оеша һәм иҗтимагый оешмалардан иң беренче булып халыклар дуслыгы медале белән бүләкләнә.
Ә моннан берничә ел элек ул Россиянең иң яхшы татар мөхтәрияте исеменә дә лаек булды. Узган елларда борынгы Сембер төбәгендә гомер итүче милләттәшләребез мөхтәриятның чираттагы хисап сайлау конференциясына җыелып, үзләрен борчыган мәсьәләләр хакында сөйләште. Сентябрь аенда булачак халык санын исәпкә алу уңаеннан якташларына мөрәҗәгать кабул итте һәм оешманың яңа рәисен дә сайлады. Теманы Рамис Сафин дәвам итә. Чыннан да узган гасыр азагында элеккеге сыстырда яңарыш җилләре исеп үзгәрешләр башлангач, Ульяновск татарлары иҗтимагый тормышта зур активлык күрсәтә башлар. Бергә җыелып туган тел оешмасын теркәп куялар. Өлкә телевидениесендә чишмә тапшырулары булдыруга, татар телендә Әмит газетасын чыгарырга ирешәләр. Закламый төбәк җитәкчелеге ярдәме белән педагогия институтында татар төркемен, ә халыклар дуслыгы йорты базасында татар мәдәният үзәген ачалар. Моннан 24 ел элек оешкан автономиянең чираттагы хисап сайлау конференциясенә делегатлар өлкәнең һәрбер 24 районнан да сайланган иде. Квота буенча 1000 татардан бер делегат. Димәк, бу залда 160 делегат һәм дистәләгән чакырылган кунак. Алар арасында өлкә губернаторының беренче урынбасары, мәгариф министры, мәдәният министры, өлкәнең спорт министры һәм шәһәр җитәкчелеге дә бар. 16 ел өлкә губернаторы булып эшләгән Сергей Морозов та бүген татарларда кунакта. Аны зал аягүрә басып каршы алды һәм озак кына алкышлады. Народа особая роль и особое место. И это великий народ, которым мы гордимся. И главное не в том, что мы с вами являемся вторым по численности народом в регионе. Я всегда подчеркивал о том, что мы с вами, мы государственно образующий народ. И мы, татары, должны это хорошо помнить и этим гордиться. Чыннан да 16 ел губернатор булып эшләгән Сергей Ивановичка төбәк татарлары да зур рәхмәтле. Ул эшләгән дәвердә Димитровградта бүген Габдулла Тукай исемен йөртүче татар мәктәбе, Ульяновскида әле моңа кадәр бер кайда да булмаган татар мәдәният үзәге ачылды. Татарлар яши торган Николаев крайының зур Ширекле авылында 300 балага исәпләнгән мәктәп, 140 урынга балалар бакчасы, Яңа Малыклы районы Урта Исәнтимер авылында өр-яңа мәдәният йорты белән балалар бакчасы эшли башлады. Әле бу исемлекне тагын да дәвам итеп булыр иде. Вы представляете Россию. Гордитесь, что вы представляете великий татарский народ. И сделайте все, чтобы и культура, и язык, и традиции, и разные наши самые замечательные семейные ценности передавались из поколения в поколение. Халкыбыз кайда гына, нинди генә чарага җыелса да, анда татар телен өйрәнү, аны мәктәпләрдә укыту, гаиләдә милли тәрбия хакында сөйләшми калмый. Бүгенге җитди җыенның да күпчелек өлеше нәкъ менә мәктәпләрдә татар телен укытуга багышланган иде. Чөнки өлкә мәктәпләрендә укучы 14 мең татар баласының 6 меңе телне укудан әле мәхрүм. Учебный планнан инде алып, значит, нинди телне хотите, виде родного языка изучать дигән шикелле. Кайсы берсе говорит русский язык и литература. Урыс теленә бөтенсе бәреләй җиткерелде. Татар телен оныталар. Чоқты программасының берничәсендә, мисал өчен менә 4-3 сәгать татар телен укыту каралган. 2 сәгать татар теле, 1 сәгать татар әдәбияты. Әлбәттә, мәктәп үзе бу сәгатьләрне я арттыра, я кибетә ала. Бу аның кармагында. Шунсы сөендерә, өлкәнең һәрбер авылында һәм район үзәкләрендә дә татар милли иҗтимагый эше югары дәрәҗәдә оештырылган. Быел безнең ожидается дигәндә кителә шундый юбилейный ел. Иске Исәнтимер авылына таптык хәзер бөтен значит данныйларны 549 ел була. И безнең минем туган авыл инде бердән Средний Исәнтимер дигән Урта Исәнтимер авылына 450 ел. Шуны уразалар биткәч, bir колон пассивный компания биткәч үткәрегә җыенабыз. Башкалар белән чагыштырганда Инза районында татарлар күп түгел, нибары 1400 кеше генә. Шулай да анда халкыбызның үз аңын үстерү, аларны берләштерү буенча зур эш алып барыла. Кыскасы, һәр нәрсә кешедән, эшне оештыручы шәхестән тора. Районның Аккалфак татар хатын-кызлар оешмасы рәисе Илүсә ханым шундыйларның берсе. Аула гыйлар үткәрәбез әйме. Соңгы чакта инде әле үткәрдек. Әниемнең серле сундыгы дигән музыкаль кичә инде. Аңарга хәтле үткәргән инде исем кушу, йоласын әйе. Аннан пишән җыю шуны үткәрдек инде. Хатын-кызлар бергә җыелып чәй эчәбез, кайбер чакта дугалар да укыйлар менә. Конференциядә 118 кешедән торган яңа башкарма комитет 27 кеше президиумга сайланды. Автономия белән алдагы 5 елда кабат бу юлларның авторы Рамис Сафин җитәкчелек итәчәк. Бездә стабильный коллектив, безнең президиум членнары барысы бик актив эшлиләр. Без монда кирәбез бик тә тырышып эшләмәк кирәк, эшне алга җибәрмәк кирәк.
Tatarlıkta saklarga, televizyon saklarga, televizyon saklarga, bana şunday günlerişte eşnetik yakşı alıp barala bizim ülke avtonomisinde. Гадәттә, мондый зур җыеннар татар иҗтимагый тормышында озак еллар буе зур эшчәнлек алып баручыларга бүләкләр тапшыру белән тәмамлана. Бүгенге чарада искәрмә булмады. Өлкә губернаторының беренче урынбасары Александр Костомаров һәм Сергей Морозов районнарда эшләүче татар автономия җитәкчеләренә җиңүнең 75 еллыгына багышланган медальләрне тапшырдылар. Шынлы һәм Ульяновск районнарыннан җирле оешма җитәкчеләре Талгат Идиятулов белән Марат Аухадиев бөтен дөнья татар конгрессының татар халкы алдындагы олы хезмәтләре өчен дигән алтын медаленә лайык булдылар. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Самар өлкәсе Гали авылының туган якны өйрәнү музее. Бунда күп материаллар җыйды. Ата-бабаларыбызның сәҗәрәләре. Башкортстанның Куганакбаш авылы тарихы. Безнең Куганакбаш авылына беренче яшәүчеләр Стартамак уезды Ошкадар авылыннан килеп урнашканнар 18-нче елның ахырында. Тарих үзебездән башлана. Самар өлкәсе Гали авылында яшәүче милләттәшләребез бу хакыйкатьне инде күптән аңлап алган. Бай мираслы музейлары эшләп килә. Айрым бер бинада берничә заллы ул. Шушы көннәрдә төзекләндерүдән соң ачылып, тулы көченә эшли башлады. Тантаналы ачылышта безнең төшерү төркеме дә бар иде. Сүз Гөлия Садыковага. Бунда күп материаллар җыйды. Архив булганда безнең ата-бабаларыбызның сәҗәрәләре ачучы әзерләүчеләр безнең спонсорлар Камил Исхаков, безнең Наил Багаудинов, Исхаков Рафхат, Мустафин Рамил и основной инде безнең спонсорыбыз музейны ачканда безнең Тулова Дания Асхатовна. Ул безнең авылдашыбыз, ул читтә торса да безнең Гали авылын кайчан да онытмый. Гали авылында музей 1964 елда оеша. Ул мәктәп бинасында урнаша. Нигезләүчесе шушы авылның тарих укытучысы Яткар Гәрәев. Әлеге музейны оештыру, җыю эшләренең үзәгендә бүген Кәүсәр Шәйхетдинова тора. Ул Гали авылында туып үскән. Озак еллар мәктәптә математика укыта, бүген лаеклы ялда Ак Калфак оешмасын җитәклей. 2008 елда мәктәптә балалар саны арту сәбәпле музейны аерым бинага күчерергә карар кылына. Авыл советы бинасы тәкъдим ителә. Ә инде 2019 елда иганәчеләр ярдәме белән биредә төзекләндерү эшләре башкарыла. Һәм бүген нәтиҗәсен күрәбез. Музей 5 тематик залдан тора. Кунакларны иң беренче Бөек Ватан сугышы чоры бүлмәсе белән таныштырдылар. Сугышка Гали авылыннан 513 кеше китә. Менә булар безнең сугыштан кайтмаган бабайларыбыз, менә булар сугыштан кайтып әмма ләкин хәзер шушы 513 кешеләр безнең беркемдә исәп калмады. Похвистнево районы каһарманнарына багышланган стендлар, шулай ук Әфган сугышы ветераннары турында да мәгълүмат тупланган. Солдатларның кирәк-яраклары күрсәтелгән. Икенче залда авыл тарихы. Гали авылы 1610 елда нигезләнгән, бәлки иртәрәк тә булгандыр дигән фаразлар бар. Авылга килеп урнашкан беренче кеше Гали бабай. Залда аның нәсел шәҗәрәсендә күрергә була. Әмма ләкин аның тамыры буенча безнең авыл әзрәк. Без уйлыйбыз инде, может килгән киткән халык белән шушы 1610 елны авылыбыз барлыкка килгән. Безгә әле менә бик күп эш тора алда. Бөтен документларны күтәреп, яңадан авылның тарихы турында китап язырга җыйнабыз, Алла бирсә. Безнең авылның исеме Галина дип йөрткәннәр, Алина дип йөрткәннәр. Менә 1889 елны гына Галкина дип киткән. Авылда гомер буена мәчетләр ишәү булганнар. 1962 елны сүтеп, анда халык берсен генә сүтеп өлгергәннәр, бүтәнен сүттермәделәр. 2 мәчет эшләп килде. Аннан соң 3-нчесендә салып куйдык 90 елларны. Хәзер инде 4-нче мәчетебездә бар. Гомер буена безнең һәрбер мәчеттә мәдрәсә булган. Мәдрәсәне 90 елларда мәдрәсәдә ачылды яңадан. Бик яхшы балалар без белем ала, читтән килеп белем алалар. Безнең мәдрәсә белем алган кешеләребез имамнар булып төрле Россиянең төрле бишмагында эшлиләр.
Үшінші залға узабыз. Биредә халыктан җыелган әйберләр тупланган сәгатьләр, эш кораллары, савыт-саба, безнең игътибарны диварга эленгән зурайтылган фотосурәт җәлеп итте. Бу авылыбызның бер йорты, йорт күренеше Валидина Хабибулла абзыйның йорты. Моны кызыгы китереп бирде бу фотографияны. Бу әле безнең мондай бераз хәллерәк йортны ишен дисәгез, кыйламында бар. Этнең дә анда ясын инде мотор, ат тотып яшәгән бу кеше. Шуңа күрә монда уже бу хәллерәк йорт. Ничәнче еллар? 1950-60 еллар чоры. Безнең һәрберебез тарих, һәр кеше үзеннән соң нинди дә булса бер из калдыра дип дәвам итте сүзен әңгәмәдәшебез. 4нче залда без бу сүзләрнең хаклыгына инандык. Биредә шушы авылда туып үскән танылган шәхесләр, саланың үсешенә ярдәм итүче юмарт эшмәкәрләр, фермерлар белән танышырга була. 5нче залда татар өе күренеше. Уста куллы Гали авылында яшәүче милләттәшләребез. Безнең бу залыбызда bütün әйбер үз авылыбызның халкы үз кулы белән эшләгән эшләр. Бысын менә әлеге көндә хәзер үзебез туганнарым белән, иптәшләрем белән чигәбез. Монда менә алъяпкычлар чигәләр, кайсы бер кызлар. Өлкәнрәк апаларыбыз менә яулык чигә, кыз яулыклары чигәләр, кыз бирнәләре чигәләр, менә мендәр тышлары. Аннарсын тагын бер һөнәрләребез бар безнең. Дисбе ясарга өйрәнәбез. Хатын кызларыбыз менә хөрмәт эшләрен берәмлекләп җыеп, җебетеп, тишеп, безләр белән тишеп, менә шушындай дисбеләр килеп чыга. Менә бу безнең авылыбызны да яшәгән абзыйлар эшләгән буфетлар. Кул белән бизәкләп, менә шушылай үзләренең истәлекләрен калдырганнар. Иң мөһиме, музей буш тормый. Бүген авылда 1900-гә якын кеше гомер кичерә. Мәктәптә 190-га якын бала укый. Балалар бакчасына 62 сабый йөри. Мәктәп, бакчалар да музейның еш кунаклары, тәрбия сәгатьләренә киләләр. Ул гына да түгел, тарих урамда да. Мәдәният йорты каршында Бөек Ватан сугышына багышланган стенд урын алган. Әле 120 кешенең генә фотосурәтләрен эләргә җитештек. Башкарасы эшләребез шактый ди музей хезмәткәрләре. Уңышлы булсын. Гөлия Садыкова, татарлар, Гали авылы, Самара өлкәсе. Авыл рухын сүндермичә сакларга Башкортстанның Стәрлебаш районы Куганакбаш авылы халкының максаты шулай яңгырый. Милләттәшләребез күпләп яшәгән салада горурланып сөйләрлек уңышлар да, хәл итәсе проблемалар да бар. Биредә туып үсеп чит якка китүчеләр исә шулай ук авылның киләчәгенә битараф түгел. Кулдан килгәнчә ярдәм итәргә тырыша. Куганакбаш авылы тарихы белән хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова танышып кайтты. Куганакбаш авылы Стәрлебаш районында зур авыллардан санала. Бүген биредә 800-гә якын кеше яши. Яшьләр арасыннан 10 күп балалы гаиләләр дөнья көтә. Авылга килеп кергәч тә йортларның төзек, караулы булуы күзгә ташлана. Безнең Куганакбаш авылына беренче яшәүчеләр Стәртамак уезды Ошкадар авылыннан килеп урнашканнар 18нче елның ахырында. Һәм безнең авылның исеме шушы авылның башыннан башланган елга исеме белән алынган. Ул елганың исеме Куганак һәм безнең авылның исеме Куганакбаш дип атала. Бүген Куганакбашта гөрләтеп дөнья көтәр. Гаилә корып, балалар үстерер өчен бар шартлар да бар диярлек. Эш белән дә кытлык юк. Авылның көчен ныгытучы эшкуарлар саны да арта. Илдар Синагулов шулар рәтеннән. Кайчандыр ерак Чукоткада хезмәт итеп шунда яшәргә калган милләттәшебез туган җиренә кире кайта. Берникадәр вакыт спортка мөкиббән Илдар Синагулов балаларны көрәшергә, гер тартырга өйрәтә. Шулай ук үз эшен ачып җибәрә. Мен шепаштым, частный предприниматель булдым, шлакоблок чыгардым, столярный изделиялар эшләдек, җыелып. Шуннан соң инде әкрен генә техникага күчтек инде. Әлеге көндә күперләр төзибез, юллар салабыз. Шуннан соң буалар буабыз инде. Кешеләргә канализациялар куябыз, шундый эшләрне инде башкарабыз. Эш бөтендә дә бар. Любой урында, любой кешегә, бөтен кешегә дә җитә. Әле бездән дә артып кала. Авыл җирендә туып үсеп чит җирләрдә югары үрләр яулаган милләттәшләребез саны шактый. Шулар рәтендә Куганакбаш авылы егете Марат Ишмияров. Әлеге вакытта ул Мәскәү шәһәрендә яши, әмма ләкин озак еллар дәвамында авылдашларын шатландырып туган җиренә ярдәм итә. Россия Федерациясының от казанган эшкуары Марат Ишмияров күрсәткән изгелекләргә якташлары һәр вакыт рәхмәтле. Куганакбашта аның ярдәме белән салынган 12 чакрымлык асфальт юлны да авыл халкы яратып Марат абый юлы дип йөртә.
Мына тора мәчете, аның Хафиз ва Саҗидә мәчете төзетте. Аннан соң авылның садикның башын яптырды, мәктәпнең башын яптырды, авыл клубының башын яптырды. Фермада сөт эшкәртү цехы төзеп куйды. Былтыр 2020 елда район газетенә, Старова Шишмәләре газетенә 50-60 кешегә язылырга средства булды, матди ярдәм күрсәтте. Татар телендәге газетны халык шатланып укып ята. Авылның бизәге булган мәчет ерактан күренеп тора. Аның ишекләре һәрвакыт ачык. Иман йортының хәзрәте Илшат Яхин сөйләвенчә, бирегә аеруча яшьләр тартыла. Әйткәндәй, милләттәшебез үзе дә дин юлына күптән түгел генә баскан. Үзем дингә басканга да бит инде әле күптән түгел, 11 ел гына вакыт, һәм дә инде имам булып эшләгәнемә 9 ел була бит инде. Шуңа күрә белемем бик чамалы. Әмма ләкин ашы егетләр белән бергәләшеп, матур итеп алып барырга тырышабыз инде. Куганак башта туган җир киләчәген кайгыртучы милләттәшләребез саны шактый. Димәк, авылның җаны да сүрелмәс дигән өмет уяна. Башкортстанның Стәрлебаш районыннан Миләүшә Латыйпова, татарлар. Тел халыкның акылын, гырыф-гадәтен, дөньяга карашын, фәлсәфәсен, тарихын, кыскасы бөтен күңел байлыгын 1000 еллар буена үзенә сеңдерә килеп, безнең заманнарга җиткергән шиксез кадерле хәзинә дип язган Гомәр Бәширов. Хөрмәтле тамашачылар, ана телебезне кадерлик, татарча аралашыйк. Бүгенгә тапшыруыбыз тәмам, исән сау булыгыз.